Идел буенча Тын Дон нәқ шундай исемдә Казанда күргәзмә эшли башлады. Биредә язучы Михаил Шолоховның катлаулы язмышы һәм аның романы турында экспонатлар тупланган. Күргәзмә Казандагы Горький һәм Шаляпин музейында эшли. Ростов өлкәсеннән кайтартылган экспонатларны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та карап кайтты. Казанга кадәр Тын Дон битләре күргәзмәсе Ульянов шәһәрендә Иван Гончаров исемендәге өлкә туган якны өйрәнү музеенда һәм Саратовта Константин Филин исемендәге дәүләт музеенда булган. Проект Шолохов музей тыюлыгы һәм Гончаров исемендәге Ульянов музее арасында хезмәттәшлек итү турындагы килешү нәтиҗәсендә тормышка ашырыла. Килешү Санкт-Петербургта 8нче халыкара мәдәни форумда имзаланды. Ниһаять күргәзмә Казанга килеп җитте. Впервые в Казани с таким проектом большим. Проект называется «Страницы Тихого Дона». Мондый зур проект белән без Казанда беренче тапкыр. Ул Тын Дон битләре дип атала һәм Михаил Шолохов иҗатын. Аның иң көчле әсәрләренең берсе булган Тын Дон романындагы тормыш-көнкүрешне үз иченә ала. Гражданнар сугышы бәрелешләре турында Шолохов шундый дәрәҗәдә хаклык белән яза. Тын Донны хәтта һәркем үз идеяләренә каршы килеп тә йөрәге белән кабул итә. Романны төзәткәннәр, аны озак вакыт бастырмаганнар, еш кына тәнкыйтьләгәннәр. Шулай да аны илебездә һәм чит илләрдә дә төрле кызыксыну белән укыганнар. Тын Дон битләре күргәзмәсендә Михаил Шолохов һәм аның гаилә әгъзаларының мемориаль әйберләрен, төрле еллардагы фоторәсемнәрен, кулъязмаларын, хатларын, документларын, казах көнкүреше предметларын, Дон җире өчен традицион булган әйберләрне күрергә мөмкин. Михаил Александр улы Шолохов СССР, Россия язучысы, әдәбият буенча Нобель, Сталин, Ленин премияләре иясе, 2 тапкыр социалистик хезмәт герое, полковник. Иң атаклы китаплары Тын Дон, алар ватан өчен сугышканнар, үзләштерелгән ширем, кешенең язмышы, Дон хикәяләре, аеруча Тын Дон романы 20нче гасырның иң күренекле әсәрләреннән берсе булып калыкты. Казанда күргәзмә өчен Татарстанның иң борынгы әдәби музее очраклы гына сайланмаган. Чөнки Максим Горький һәм Михаил Шолохов язмышлары бәйләнешле 2 дөнья күләм бөек язучы. Күргәзмә белән 6 декабрьгә кадәр танышырга мөмкин.